Dostlar, наконец-то миңа сәй яғаналар, пирог бирделәр. Һыу әпкигәс кенә, былай сәй эселмәй бит инде. Хәзер эсеп карайым, эшләп эскән сәй тәмле булмый икән. Һыуык шота. Тәмле түгел һыуык. Юк, миңа өстәгенә. Мына эшерәм әле тәмле генә пирог пешергән. Эсендә нәмә? Тәмле пирог. Достар, без мына килеп еттек. Бunda өләсәй уже безне көтеп тора. Ана сумкамды артка куйдым. Карагыз әле. Ана. Әбиюшкә аптыраны шикелле бол кемдер килгән тиң. Ишек тасырга хәлендә юк белә. Алма. Илама инде. Аптырап киттеңме? Хәзер машина бага чылайда. Кара инде сәй. Сәйинде. Кызыл машина бага станым тибет. Мына өләсәйдең йорты. Короче, ана әсәй капканы асала. Мына күрәһегезме? Безнең әбиел яктарында достар, в основном ошондай капкалар кешеләрдә. Теге урыс капкалары дип атала. Ана әсәй капканы асала, үзенең матур гына машинасын индереп куя. Ошонда Хәзер машина бар, Фәридәләр микән дип карыйсың. кызыл машинала Фәридә генә йөрити. Мына достар, һаман да урындыкты алып ташламагандар. Өләсәй рөхсәт итмәй урындыкты алып ташларга. Ошонда элек бала сакта без штабиляме, төзеләйник тә и йоклай торган. Бөтәһенә урын җитә торгайны. Әйтәсе. Бәләкәй сакта әсәй дә йоктаган. Шуннан уже без йокланык. Өләсәй урындыкты үтергә рөхсәт итмәй. Сәй ишеп утыра торгайнык. Әйе. Куй инде менә. Хәзер урындыкта шул юк. Урындык кайбәт сәй ишергә. Иртәгә сәй урындыкта. Әйе, урындыкта сәй әйе. Ең әдрештә, һин кайдан белдең? Иртән торамда, кичләрен көтәм. Үткән гомерҙәр кайтмас һич бүтән. Шам. Шунан бөтте, калгандарын ятлап алмаганым бит. Әллә кайда калганым, мына ятлап алайым тиһәм. Короче, достар, бунда күңел шыр бисәләр. Без яталар урындыкта ял итәләр. Өләсәй янда. Хәзер скучно. Мин хәзер сыгып китәм Аульский дискотекага, әгәр дә булһа вакшы бунда. Безнең өләсәй мен олатай настоящий путешественниктар. Алар хәзер булмаган йөрдәре калмаган алардан. Өләсәй кайда йөрүп кайттыгыз әле хәзер? Кайда путешествие иттегез? Без путешествие иттек. Нигә Литвага чыгып киттек. Шунан Литванан олатаңа әйттем, әйдә Белоруссияга барайык дип, Белоруссияга киттек электричка белән. Хәзер Белоруссияга йөрүп ятабыз, анда күреп кеше юк. Литвала не бирмәйдәр, юктарга вокзалда юктаныр. Рус халкын яратмайдар бит. Без русча һөйләшкәч. Кара, бунда миңа сәйем бүләгите супер модный, супер сексуальный, наснувка. От деревенского кутюр. Черлемей. 100% хлопак. Короче, бунда сей уже там тишигенен әллә нимәгә эштәй кухняла. Доброе утро. Уф, куркытты. Уже салат эшләп куйган морковтан. Әсәй намазын укыган, ашарга бешерә. Мына карагыз. Ох ты, бутка бешергән. Короче, без бунда әсәймен юктайбыз. Әсәй маз килеп, безгә завтрак кадерде. Урахат. Калай рахат, кешегә завтрак кадерде. Evet. Adam ялитенер. Короче, достар, планы на сегодня. Никаких планов. Еще меня кураган намандай устаптай брыш сыккан. Хыткы бына кураг. Я холдай зур завал. Достар, безнең завтракка бүген бына әсәй әзерләп куйган әллә нимәкәй. Салат. Өләсәйде ашата сәки витаминдар менән пишкет итә. Өләсәй аны май алды. Бүген короче шакары ла юк, тоды ла юк, майы ла юк. Аз гына каймак калган да. Морковты вакытыркан үткәргән дә исә шуны Аллаһ бар. Бuna sağladım. Tuvalet raket almak yukarı.
Короче, достар, біз мына ашап алдық та сейістік та. Иясей бізді алып сығып кетті прогулкаға. Ашағаста, әдірек свежий воздухта жүрір керекті. Короче, біләгі бетінде, что менің әсей зожник. Шының үсін приходится ханың артынан иеріп үрге. Ятып қына телефонда сообщенияларға яуып тұрғадайым теген буманны. Короче говоря. Погода қатар шәп бұнда. Қар яуа. Бұнда никакой да яд есі, сықымай. Бүтін ерді қорағыз. Көрдіңіз ме? Короче, мына достар, біз Дарулы елғағы әргәһнән үтіп барабыз. Ошында ана ике ағасыра, шында ағып ятайыны Дарулы елғағы. Русы қайдандыр хаң, бұла лекарственный речка. Біз шында өтей. Вообще, ілік тәрәнені, ғылты шайынық. Может, ілік бізге тәрән болып көрінгендір. Может, нефигала ол тәрән болмағандыр. Но, біз анда маз келіп ғылты шайынық шында. Күні-түні шу Дарулы елғағы ярымда ятатыған. Бұна прямо ошында елға. Хәдір білмейм, еген көргенім өксі балар бұнда ғылты шайын. О, бұнда фәнләғыр тұқтаны. Яра, тешерен матыр Бұл, короче, достар, бұна әсейдер алты қызда бір малай тенемет, бұна бір түкіме. Малай, фәнләғай. Короче, ол ФБР-да тоже іште шекілді. Құтырмаға. Құтырмаға ете. Нейме? Қайда кетіп бара? Мен асқарсың. Соң көріп саған. Абидабитқа құлап пешеребінде сақыр епті? Ярай, сақырады. Абитқа келіп өте. Машина, реклама. Әлі тішім дейу, қара. Тішім yok шекілді, көрмейді. Ауызын қаптай. Жа кетті. Мұна осы үйде біздің Әлфирман Илфатты ешей тұрғайнылар. Біз сол Әлфирман Илфатман вечно урдай тұрғайнық әсәлерінің балын. Аның әсәлері қатарнық тәмі қоя тұрғайны бал. Ошында мұна өлесейдердің алдында тұра тұрған скамейка. Ну, скамейканы әлі қор басқан. Шында отырып теге балды әсә тұрған енек. Вообще қатарнық тәмді бола тұрған. Ол компот тымағыны, компот. Ол вообще на самом деле файдалы ол бал. Компот, тәмді. Ошында еще меңе яшсақта егіттер келіп пыдғыра тұрғанылар. Ошында келелер де, басалар да ешай деп деп пыдғыралар. Шамен келіп саған бетінде. Ошында шулық скамейкала біз өйләшіп отыра тұрғайны. Никакой да ол вақытта увешу, қосақлашу болмай тұрғайны. Вообще-то, әдірге вақытта хамақ. Вот. Короче, достар, мені рис артынан ебардылар. Әсей плов пешірем те. Рис бүткен өлесейдің. Мен вообще білмейм, бұнда магазин қайда екен даже. Идешь туда, повернешь туда. Деңгілер, кеттім. Был какой-то магазин Диана, деп атала. Был местный супермаркет, местная пятерочка. Понимаете, алып товар в долг не даем. А менің вообще-то ақсам yok. Хамығыз? Товар в долг даете? Нет, не даем. Мне керек бір шикушка и бір буханка икмек, бір кило шекер. Нету шекера. И колбаса. Почему не даете в долг? Потому что кризис наступает. Кризис наступает. Не башы, менің ақсам жоқ вообще-то. Қазір блогердар іші тұрып қалдалар. Инстаграм ябылды, ақса жоқ. Бізге ішке келеген. Смешиться керек болла. Әйді? Короче, достар, Данияға керек смешиться. Мен келемін бұнда ішке. Көсіп кетемін ваши әбиелге Халила олына. Если что, юғалтағыз іздегіз мұна ошы магазинда Дианала. Диана деген магазинда. Evet Dania. No. Sen халдар? Helder Allah aşkına. Oturalım. İşleyip. Рис бар ма? Рис бар. İlken bu. Короче, рис бар. Екен рисінен башы ешеттігін вообще капец какой-то. Бар, бұнда умывальник. Ингес, интеді құлығы юағы. Сөңке, хәдір коронавирус гуляет. Шынан мұна бұнда әргәхінде не дейтілі биба бар. Шынан гбибі бар, семешкалар, арышкалар бар. Мороженый бар, полуфабрикаттар, вес бар, достар. Короче, капецнық бай магазин. Даже мұна хүт аталар, местный хүт, ауылский хүт. Неме гына yok, ана химия бар, бешене бар, химиядан бешене әргәхінде торалар, ана кроссовкалары бар, даже ана күлмектер бар, даже ана картоф хаталар. Достар, мен местный супермаркеттан алдым, приправа для плова. Шонан алдым рис. Шона башқаға ақса етмәне достар. Дания долгқа бермей. Вообще жымып. Қадай, сенің тегі книгам жоқ что ли? Долговая книга. Қара, осы что ли? Я, у нас жалобы и предложения. Hadi bir жалоба ядам, долгқа бермейдер, тебе башы
Аны биттер, буш биттер. Шуга долгка бермей оказывается ол. Яны книга алгаш гына бера баштайт долгка. Evet аны. Бuna dostlar, әсә бер әлләгәдә кап-кара бер сүлмәк табып алганда, шунда бешерә плов. Bilmem кайдан откопали бу сүлмәкте. Пожалуйста, язмагыз сүлмәгеде тазартып алыгыз дип. Без бары тазартмайбыз, потому что походка йөри торган сүлмәк. Өләсәдән кастрюлен тапмагандар, плов пешерә торган. Өйдәсе. Әсәйнең походный сүлмәге. Вообще-то, әсәй мине походка йөрергә ярата. Кемдер белмәй, ул географ, ул гомер буе походтарда йөргән кеше. Без монда ашарга булдык пловты урындыкты бүлмәһендә. Мына яй бердек ашаулык, борынгы заманда хамак тегелеп утырабыз да, ошында ашайбыз. Ана рәштәп ашаулык яя. Өләсәй безнең ни ята-ятала дүбер шатыр йоктай да китә, шул әдер генә. Әдрәк турып давлениеһен үрсәй дә сәйсәне тагын ятып йоктай. Әсәй үзенең фирменный пловын алып килеп утыртты. Бутай сүлмәктәге плов нисек килеп сыккан икән. Короче, был бутка ит менән. Плов, нинди бутка булды? Плов. Өстәл әзер безнең. Самый главный пловка огонек, икмәк бар. Все, башка бер мәлә кирәкмәй. Салат кискеһен эштәйбез өтәсе. Ярай, помидор мәгүсен салат итәштергән. Өләсе әйдә утыр. Асыктырды. Короче, капец, асыктык машина. Мине бunda ас туталар достар, вообще. Атлатып йөртәләр, ташта күп итеп. И икмәк ашатмайдар еще. Әсәй. Әйдә. Утыр. Эскә. Утырышыгыз шабрак, Газим. Ошайды утыра торгайны. Калай дип әле. Вообще, ошайды утырыр кирәк. Мына, ошулайды. Менә теге, нәйма, башкорт байлары хәмә ошайды. Утырып башлар кирәк. Ну, балайтып, утырып май уже. Шуның өчен без утырабыз ошулайды. Ошайды утырып ашайбыз урындыкты бүлмәһендә. Урындыкты бүлмәһе дип атала. Урындыкты бүлмәһендә ошулайды ашаһаң, дустар. Ризык тәмлерәк була. Анда әсәй аны просвещаться итеп интернетта койма коя. Вона ике таламын тоже тәмле генә. Потому что аның подружкалары килергә тиеш, одноклассницалары, которые 40 ел күрмәгән, короче, бер одноклассница. 45 ел күрмәгән бер одноклассницаһы. Шуныһын сакырган кунакка йөрий коймак. Тамам. Ата тамда. Асырым. Алатам. Байрамда. Батак байрамда. Тамам. Bunda Əsəydin patruşkaları gələn. Hal mıhıl. Allah kayıp. Ələ ötəgəz. Görüşüp alayım. Başka eskiden bakacağım. Selam. Selam. Nisem yıl görüşməni evet. Oo, вообще ana. Hadi pay özgərməgəndə. Короче, dostlar, bunda ne qonaq bulub oturabız. Qonaqlar көбәйгәндән көбәйде şotu. Ana әсәй яһай. Bir samur sey qaynattık. Təmli kəslər mənə əsəy özü tort bişirdi. Qoymaq qoydu. Qonaqlar tort bişirib kelgəndər, qoymaq qoydu. Hədir təmli etib turub. Sey səbət fənləğə feyz bulaşday. Ana bitin qapta otura күрһәтмәгәтә. Тагын кем бunda фейс bulaşday. Бұл Мантагорский фейс был, дядь Саша. Пока все блины не доедите, не поедете домой. Мы тогда у вас недельку поживем. Запросто будет весело. Әсәй, қай классташыңды күрмәгән тәйін 45 ел. Мына Рәхиләне. Бір ғұмыр бит инде 45 ел күрешмәгәндәр. Рәхилә апай менән. Рәхилә апай кайда яшәгән 45 ел буена кайтмаган һәм. Күмертау, дуслар, Күмертау, оказывается, капецник алык что. Менә Рәхилә